Шамил Закирович, кунаклар килгән, тамашачылар бар. Что-то бик зур кунаклар да килгән дип ишеткән идек. Петросян. Петросян? Да ну. Әйе, ну бит уровень ничек тә инде. Соң, слушай, без урысча ничек сөйләрбез соң? Ну бит үзе дә урысча начар белә, яхуд бит ул. Евгений Иванович, Евгений Иванович, Рая, пожалуйста, рәхим итегез. Рәхмәт, дуслар. Рәхмәт. Котлыйм сезне, тәбрик итәм. Рәхмәт. Исәнмесез, исәнмесез. Сезгә Гамил. Бик шат, бик шат. Юбилеена Бик шат. катнашуым белән бик шатмын һәм сезгә бу уңайдан зур рәхмәтне белдерәм. Ой, мешает. Мин мунча ягы утырыйм әле. Давай, давай. Давай. Сөйләшә торыгыз. Каба торганнарын да әзерлә. Что мешает? Туктале, тукта, монда нәрсәңдер чыккан бит синең. Артык әйберең бар. Эй, Алла, Евгений Ваганович, йөрисең кеше көлдереп. Телевизор экранында кеше көлдерәсең. Нәрсә бу? Нәрсә бу? Кая сине киендерделәр, кая чишендерделәр? Казанның бер ресторанында чишендергәннәр и. Ну, шунда киендерделәрме? Ай, ну, киендерделәр менә. Киендерүен киендергәннәр дә, бу синең үзеңнең костюммы соң? Соң үземнеке вроде бы. Ә каян беләсең? Кесәсендә акчасы бар, е, хәзер юк. А! Димәк, точно Казан ресторанында булганың. Точно, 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 Казан. Чистартканнар, а? Исәнмесез, казанлылар. Ай, Евгений Ваганович, бөек шәхес, бүген бөтен Мәскәү экранында бары сез генә инде. Бастыгыз малай юмор белән, а? Безне дә узып җибәрдегез. Ә бит сез чүтеки бездән соң барлыкка килгән Бик узып театр. булмады сезне, А? чөнки без сездән соң барлыкка килдек. Без Кривое зеркало мунча ташының энекәше, без сездән соң тудык. Соң, җаный, урыс дәүләте һәрвакыт татар дәүләте артыннан ияреп бара. Башта без төзибез, аннан урыслар дәүләт төзи. Әйе, империя төзеп арып беткәнсез инде, безгә хәтле. Әйе. Әйе, син Алтын Урданы әйтәсеңдер инде. Нинди Алтын Урда гына? Алтын Урдага кадәр үк татар халкы бөек империяләр тоткан халык. Шулай укмыни? Әйе. Әйе, ну ярар, урыс турында сөйләшмик, сез бит инде еврей все-таки. Ул турыда кычкырып сөйләшмик инде. Кычкырып дип инде хәзер мактана башладыгыз бит. Теге Советлар Союзы чорында әзрәк сез кысылган ыегыз. Хәзер инде экран тутырып, менә мин еврей, мин Израильдә пропискада дип Бар сөйлисез. иде инде заманнар, бар иде. Әйе. Сезнең заманнарны әйтәм. Ну бит татарның бер мәкале бар, име. Татар тугач, еврей акырып җылагандай. Ансы да бар. Әйе. Когда рядом татарин, еврею делать нечего. Ват, дигән ват, бар. ват, ват. Әйе. Әйбәт бит. Әйбәт, әйбәт. Татар акыллы халык, акыллы халык, уңган, булган, тырыш, сабыр һәм шул ук вакытта хәйләкәр халык булган. Менә тыңла әле, әйме. Кытай белән татар очрашканнар. Кытай сорый икән татардан. Син кем? Татар. Әйе. Сез җир шарында күпме кеше яшисез? Ну, бер 7 миллионлап булыр. Аһа. Әле без сезгә сугыш башлыйбыз бит. Алла. Кит аннан. Ә син үзең кемсең? Кытай. Аһа. Ә сез ничә кеше яшисез җир шарында? Ну, 1 миллиард ярым булыр. Әстәгъфирулла. Без сезне кайчан күмеп бетерербез икән дип әйтте. Күпкә туры килә инде 7 миллионга миллиард ярымны күмәргә. Ярар, Евгений Ваганович, тарихка ул теге милләт мәсьәләләренә кысылмыйк, ул һаман шулай бара, дөнья ничек ярылган шулай бара. Менә монда бит инде сезне чакыруның төп максаты бит сәясирәк мәсьәлә дип атыйк инде. Әйтик, мунча ташы өчен дип әйтик инде сәясирәк. Менә бүген 30 ел мунча ташына. Без Фәрит Җәләев дигән җегет белән Түбән Камада 80 елны шытыем итеп, шаярып кына башлаган идек. Менә шул үсеп китте име. Димәк, аның теге орлыгы шәп булган. Орлыгы Батуллада башланган, ягъни Түбән Казаннан. Батулланың орлыгы Түбән Камада зур театр булып, менә 30 яшькә җитте. Шуңа күрә инде мин 25 ел шушы театрны алып бардым, аны оештырган кеше бит инде. Менә 5 ел инде мин мунча ташында түгел, ләкин ул указ белән расланмаган. Менә шуны инде сез теге Мәскәүдән килгән кеше буларак, име? Мунча ташы сессиясенә Әй, куйдыгыз. сессиягә куеп, минем кандидатураны име алып, име, Гамилне куеп, менә шундый бер процедура уздырырга кирәк. Указсыз булмый, закон кирәк. Порядогы бар. Әй, ярар, эшләрсез шуны, ярыймы? Анда мунча ягылган, кызлар бар, име? Акчасыннан да тормаслар, әйе. Шуңа күрә бөтенесе була. Ладно, ул турыда Гамилгә әйтеп куермын. Әйе, дипломатны кертеп бирерләр. Ну, сез инде ташлап китмәгез, бөтенләй шылтыраткалап торыгыз анда. Зарар, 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 зарар. Менә не яшь чак бар иде минем. Ул чагы, әй, моннан 30 ел элек име, миңа 29 яшь, кап-кара чәчле малай, чибәр, төп-төз. Галәмәт инде. Түбән Кама яшь име, гел авылдан килгән кызлар. Менә бөтен кызлар минем аяк астында ята, мин шулар өстеннән генә атлап йөри торган идем. Менә шундый чаклар бар иде. Әйе. Шул вакытта башладыгыз инде. Шул вакытта, шул вакыт. Ә мин 50-дә генә башладым. Э, сез соңрак өлгердегез шулай. Әйе, сез соңрак өлгердегез. Менә ни, э, без шул чагында Ульяна дигән кыз белән, э, ул, кстати, менә сәхнә артында тора, әйме, игътибар итәрсез, сезнең Степаненкога әзрәк тартымрак. Мин аны шул дип торам, котлар чыкты малай кая килгән бу дип. Ул түгел, бу безнең Степаненко. Әйе. Менә аның белән Фаил Шәфигуллинның Айлы кичтә кызлар белән дигән бер миниатюрасын уйныйдык. Аннан инде кызып киттек тә, без аның үзебез икенче сериясендә эшләдек. Менә хәзер шул икенче сериясен уйныйбыз. Мин, әлбәттә, карап барырмын. Ә бәлки сайлап алырга да мөмкинчелек туар дип уйлыйм мин. Менә, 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 алып китәрсез, әй, алып китәрсез, әйдәгез.